Business Records firması o'zining kibitlarında ham kiosklarında Abdulfat Safining Ağır Sulama degan yangi programmasini taqdim etadi. Sizning e'tiboringizga video ham audio kasetalar. Республика жыр фестивалінің финалына йымғақ ілішіне келіп жеттік. Татарстан дәулет телерадио компаниясы, Қазан милли мәдәният үзәге, балалар һәм яшьләр эшләре буенча Татар дәүләт комитеты, Татарстан мәгариф министрлыгы, Нур яңа технологиялар үзәге оештырган, быелның апрель айында булып узган Сандугач керде күңелгә исемле Республика жыр фестиваленең йомаклау өлешен башлап җибәрәбез. Бу фестивальгә килү озын-озак юл белән булды. Башта егетләр һәм кызлар биредә катнашалар. Тагын бер тапкыр исегезгә төшереп китәм. 9-нчы, 10-нчы, 11-нче сыйныф укучылары урыннарда ярыштылар. Һәм аннан соң Казанга килеп инде икенче тур сынауына керештеләр. Барлыгы 100-гә якын егет һәм кыз катнашты. Бүгенгесе көнгә шушы җыр бәйгесенең сынавын үтеп 16 кеше финалга чыкты. Сандугач керде күңелгә дип атала фестиваль. Бу әле беренче генә уздырыла. Финалга уза алмаганнар да күңелләрен төшермәсеннәр. Киләчәктә әле без алар белән тагын да очрашырбыз. Һәм бу фестивальләр традицион ел сайын булыр дигән бер ышаныч бар. Ансын киләчәктә күрербез. Чөнки сандугачлар күңелегезгә кереп, канат ныгыта икән. Ул һичшиксез килер бер көн, очып китеп, халык күңелендә моң булып сайраячаклар әле. Инде хәзер фестивальнең директоры Рәкыйп ага Гафарны шушы йомгаклау өлешен башлар өчен сезнең каршыгызга чакырам. Рәхим итегез, Рәкыйп әфәнде. Исәнмесез. Сез бүген минем сүзләремә ышанырсыз, шушы тантананың ахырына якынлашканда искиткеч бәйрәмгә җыелдыгыз. Искиткеч. Менә без бүген финал өлешенә үткән, 3-нче турдан финал өлешенә үткән балаларны тыңлап карадык. Һәм һәрбер жюри члены, һәрбер җырчы, гомумән шушы чараны үткәрүчеләр ах итеп тыңлап утырдылар. Бу искиткеч матур тамаша килеп чыгасына без инде алдан ук ышандык, алдан ук шуңа әзерләндек. Һәм менә урыннар чакырган кешеләрнең байтагы килми калган, алар үкенер дип уйлыйбыз. Аларга бер генә юаныш кала, ул да булса инде телевизор аша карап, шушы Сандугач керде күңелгә Республика җыр фестиваленең финалында катнашкан менә дигән җырчыларыбыз белән танышу мөмкинлеге әнә шул телевидение аша гына булачактыр дип уйлыйм мин. Искиткеч авыр фестиваль булды бу. Ни өчен дигәндә, ул беренче тапкыр үткәрелде. Һәм аны үткәрүдә башлап йөрү, инициатива күтәрү, төрле оешмаларны шушы чарага дәшү җаваплы һәм катлаулы булды. Нәтиҗәсен сез аның менә бүген үзегез күрерсез һәм әйткәнемчә үкенмәссез. Мин оештыручы, шушы фестивальгә бәя бирү, шушы фестивальдә катнашкан балаларның сәләтләрен билгеләү, аларның осталыкларын билгеләү жюри өстенә йөкләнгән иде. Һәм менә мин шушы чараның үтүе, 3 көн буена балаларның ничек ярышуы, аларга нинди җаваплылык йөкләнүе турында сөйләү өчен фестивальнең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты, җырчы һәм композитор Зөфәр Хәйретдиновны сәхнәгә чакырам. Рәхим ит, Зөфәр. Кадерле дуслар, инде мин балалар дип әйтергә телем бармы, чөнки күбегез инде егетләр һәм кызлар булып җиткәнсез. Чыннан димәк, сезнең күбегезнең каршыгызда киләсе көндә, иртәгесе көндә үзләрегезне һөнәр сайлары вакытларыгызда җиткән. Менә бу конкурсның яңадан бер зур шундый уңай гына түгел, аның инде менә бөтен мәгънәсе шунда шушы иртәгесе көнгә үзләренең һөнәрләрен сайларга тиеш булган яшьләргә аларның төп
юнәлеш биреп, мәсәлән, инде талантлы яшьләргә алар үзләренең талантларын үзе каршында гына түгел, кеше каршында да, тамашачы каршында да раслап, үзләргә ныклы юнәлеш алу өчен. Бу юнәлешне мин әлбәттә культура өлкәсендәге юнәлешне әйтәм. Талантлы яшьләрнең күбесе үзләрендә кайвакыт көчләрен сизеп бетермичә, менә яшь вакытта бер кешенең дә үзенең төпле фикере бик сирәк була. Мәсәлән, менә мин бетсә баш бетсен, артист булам дип әйткән яшьләр бик сирәк алар. Мин үземдә менә әгәр дә чагыштырсагыз, 10-ны бетергән вакытта бер кайчанда үземә максат итеп куймаган идем, кайчандыр җырчы булып китеп, җырлар язып җөреп, композитор булып китәрмен дип. Бу бары тик менә еллар узгач инде бераз үзеңнең адымнарың ныгач, дөньяга карашың ныгач кына килә торган фикерләрнең берсе. Әйне менә шушы фикерне без сезгә ныгытыр өчен шушы конкурс оештырылган. Бу конкурстан сез чыннан да курыкмыйча һөнәр сай аласыз, менә шушы мәдәният, сәнгать өлкәсендәге һөнәрегезне. Мин тагын нәрсә әйтмәкче булам, катнашкан яшьләр әлбәттә аларның бу беренче җиңүе. Чөнки конкурска чыгып җырлау ул үзе бер батырлык, дуслар. Бу сезнең күбегезнең әле беренче сынавыгызды, беренче конкурстар. Киләсе конкурслар әле алда булыр. Зинһар берегездә борыныгызны салдыра күрмәгез. Мин начаррак җырладым бугай дип. Инде кайберләрегез уйлап утырасыз, минем тавыш шәбрәге, менә бу кешенең тавышы минекеннән начаррак, ул ничәп үтте икән дип. Аннан соң дуслар, конкурсның тагын бер шундый начар ягы бар, ул менә шу сәхнә менеп чыккач, инде син сәхнә артында син нәрсә булдыралганыңның барысы онытылып кала. Тез буыннарың калтырый, бөтен җирең калтырый, тавышыңны үзең ишетмисең, колагың ишетми, күзең күрми торган була. Шуңа күрә бер дә менә шушы беренче конкурс сезгә чыныгы бирәчәк ул. Инде сез әйтәм бит, борыныгызны салдырмагыз, киләсе елларда әле бу конкурслар даими рәвештә бар дип уйлыйбыз без, Алла бирсә. Яңадан килерсез, әле күбегезнең конкурста килгәннәрнең күбесе 9 класс, 9 сыйныф укучылары иде. Аларның әлмәм күчүкләре тагын 2 ел дигән сүз. 7 класстан килгәннәр дә бар. Аларга димәк әле ел саен йөрисе, Казан белән үзләренең авыллары юлын таптыйсы. Шулай булгач, бер дә кайгырмагыз, инде лауреат дип булып булмады, дипломант булып булмады дип. Аннан соң мин тагын нәрсә әйтмәкче булам. Бу конкурста кайбер районнарны атап китмичә һич тә булмый. Аларның актив бу конкурска нинди яхшы мөнәсәбәттә, яхшы карашта булалар. Аларның димәк бу конкурска түгел, гомумән үзләренең укучыларына, үзләренең менә шушы сәнгать юлынан атлачак яшьләренә булган зур ярдәме. Бу чыннан да күрсәтеп тора менә шушы җитәкчеләрнең инде сәнгатькә карашын. Менә ул район арасында мин атап китер идем Күкмара районын, Балык бистәсе районын. Менә бары тик Балык бистәсе районыннан килгән яшьләр, егетләр һәм кызлар гына үзләренең менә живой музыка белән, алар менә шушы сәхнәдә торган безнең синтезатор һәм баяннар белән килгәннәр курыкмыйча. Кайберләр әлбәттә инде бәлкем караш итмәгәнлектән, бәлкем инде ул якларда аккомпаниаторларда, баянчылар да сәбәплеләр, үзләренә килгәннәр, бәлкем аңа караш та шундый шикелле генә булгандыр. Аннан соң арчаларны һәр вакыттагыча әлбәттә бер дә билгеләп үтмичә булмый. Арчалар һәр вакыттагыча молодцы. Менә шушы Казан тирәсе районнар күбесе әлбәттә бик актив. Ерак районнардан мин әйтер идем Актаныш районын. Алар инде Актаныштан бер кайчанда Саекмас районы инде ул. Җырчылары да инде шундый һаман ыллар кебек үк җырлый торган җырчылар. Киләсе елларда, Алла бирсә, шушы конкурсның мин уйлыйм географиясе шактый киңәер дип, һәм без әле Татарстанның барлык районнарыган түгел, безнең элеккеге илебезнең татарлар яшәгән төрле төбәкләреннән барлык булган талантлы татар яшьләрен шушы конкурсларда күрербез дип уйлыйбыз. Инде хәзер мин шушы конкурсның йомгакларын игълан итү өчен сезнең каршыгызга жюриның рәисен чакырам. Ул безнең Татарстан радио телекомпаниясының концертмейстеры, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Мөнирә ханым Хабибуллина. Исәнмесез, кадерле җыр сөюче дуслар, яшь талантлар дип әйтсәм дә була.
Менә шушы 2 көн арасында без шактый гына яшь җырчыларны тыңладык. Әлбәттә, бик сөендек алар өчен. Әле безнең Татарстанда яшь талантлар бар икән. Менә хәзер алдарак Зөфәр әйткәнчә, бөтенесе дә үзе-үзен күрсәтеп бетерә алмагандыр, тулысынча каушаулар булгандыр. Аны без аңлыйбыз. Шулай да безнең жюри бик тырышып, җентекләп, тикшереп, бердәм фикергә килдек. Аннары соң минем әйтәсем килә, жюри исеменнән бик зур рәхмәт шушы конкурсны оештыручыларга, спонсорларга аерым рәхмәт әйтәсем килә. 2 көн буена бик зур ярдәм күрсәткән баянчыбыз Максат Гомәровка. Алмаз Искәндәров, Арча. Алмаз Искәндәров иң яшь җырчы өчен бүләгенә лаек булды. Күрәбез, Арча ягы Казан арты әле үзенең язучылары, мәгърифәтчеләре белән генә түгел, шикер җырчылары белән дә горурлана һәм мактана ала икән. Инде хәзер сәхнәгә Казан арты җырчыларының тагын берсен, Саба районыннан Саматова Әлфинаны чакырабыз. Әхмәд Ерекәй сүзләре, Фәтхрахман Әхмәди музыкасы, Җәйнең аяз матур таңнарында. Рәхим итегез. Җәйнең аяз матур таңнарында, җанга рәхәт идел ярларында, чык җемелди миләш яфрагында, елмаялар гөлләр болында, кuşlar сайрый яшел куакларда, яшәү матурлыгы турында, кuşlar сайрый яшел куакларда, яшәү матурлыгы турында.
Kuşlar söyleytesile Algın idil özü teleytesile Minem bilen sirdeşi bulurga Kuşlar sayray Yeşil kuvaklarda Hatırlatıp dulkan oynavlarım Oyunu benim yaptı hayallarım Mehabetim derdim ideallarım Köper bulur barır yolunda Kuşlar sayray Yeşil kuvaklarda sayray yeşil kuvaklarda yaşama duranda yaşama duranda Альфина Саматова жыршы һәм композитор Зафар Хайретдиннең махсус призына лайык булган җырчы. Альфина. Эй җыргынам җырым, сөйгән җырлар, бирсен язмыш сезгә мең гомер. Җыр бар, димәк җан бар, һәр моңлы җыр, юлаучыдан калган бер күмер. Йылтыр, йылтыр, янган бер гомер. Йылтыр гына йылтыр янган гомерләрнең истәлеге итеп, үзенең җырын сезгә бүләк итә Хөршидә Габделхаева, Зеленодол. Инсаф Хабибуллин, музыкасы Рөстәм Сөлти, сүзләре бер егет гармун сайлый. Barmakların bilen güye garmun tillerin sonay Desin Allah desin kuya bir yigit garmun soylay Garmun soyriysan baştay garmun soyri da soyri Kiga kine yalgı yalgı bir yigit garmun soylay Garmun soyriysan baştay garmun soyri da soyri Kiga kine yalgı yalgı bir yigit garmun soylay Уйнамый түзіп булама кулда гармуны булганда Тынгына тырып карасың жаның моңга тулганда Гармун сайрыйсан дугаштай гармун сайрый да сайрый Кийге кийне ялгы ялгы бер егет гармун сайлый Гармун сайрыйсан дугаштай гармун сайрый да сайрый Кийге кийне ялгы ялгы бер егет гармун сайлый Kızlar күңелен җилкәтеп гармуннар бармаманда Тукта, тукта, минди көй бу, йөрәкне юрыймаңа Гармун сайрыйсан дугаштай гармун сайрый да сайрый Кийге кийне ялгы ялгы бер егет гармун сайлай Гармун сайрыйсан дугаштай гармун сайрый да сайрый Кийге кийне ялгы ялгы максат бер гармун сайлай Кийге кийне ялгы ялгы максат бер гармун сайлай Максат бер гармун сайлай Максат бер гармун сайлай Габделхаева,
Тамашачылар мәхәббәтен яулаган бүләккә лайык булган кызыбыз. Була шундый җырлар. Алар вакыт үтүгә карамастан искермиләр, таушалмыйлар, халык хәтереннән югалмыйлар. Хәзер шундый җырларның берсен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Ялгыз агач, Рөстәм Яхин музыкасы, Әхмәт Саттар сүзләре, Галиев Илнар, Мамадыш. Бейік тау башында, ауылым қаршында, көп ғасырлар шаулый бір ағаш. Бір кім білмей аның, қашан туған шағын, бір кім білмей аның сірлерін. Бір кім білмей аның, қашан туған шағын, бір кім білмей аның сірлерін. Өмір жилейсе, ағаш ялғыз үсе, язлар, қышлар кеше ялғыза. Құш ислі яғыма, туған туфрағыма, тарта мені яшіл яқташым. Құш ислі яғыма, туған туфрағыма, тарта мені яшіл яқташым. Яшіл яфрак ярғаш, шаулы ялғыз ағаш, ял итәргә шақыра юлшана. Күңел һаман тарта, туған үскен яққа, ағашыма қайтам ашқынып. Күңел һаман тарта, туған үскен яққа, ағашыма қайтам ашқынып. Ағашыма қайтам ашқынып. Галиев Илнар 60-80 елларда иҗат ителгән җырларны оста башкару өчен махсус бүләк белән бүләкләнде. Халык барда җырлар мәңге яши. Җырлар барда халык мәңгелек. Сәхнәдә татар халык җыры озата барма. Башкара Фәттахова Язгылым, Әгерҗе. Uzata barma dusqay,
Язгылым, үзенчәлекле тавыш призына ия булган җырчыбыз. Хәзер аның башкаруында Фирзар Мортазин музыкасына язылган тагын бер җырны тыңлап китерсез. Саф хисләр. Рахмат Язгылым. Тавышыгызда үзегездә исемегезгә туры килеп торасыз. Уңышлар сезгә. Яңа җырлар кебек таңнар ата. Яңа җырлар кебек ага су. Яңа җыр кебек бөтен дөнья. Югалыр җыр кебек яман су. Табылмаган җырлар табылырмы? Табылганы җирдә каласы. Җырга кыйынып, моңга сусап йөри. Дөньяларның күпме баласы. Җырлый белгәннәргә җырлар кирәк, белмәгәнгә кирәк, бигрәк. Җырны табулары ансат түгел, җырны югалтулар гыйбрәт. Ике гомер безгә насыйп булмас. Без яшибез җирдә,
bir туып, шушы жердә бик каласы килә. Сагынып җырлый торган җыр булып. Сагынып җырлый торган җыры белән сәхнәбез турында Раяз Фасихов, Балташ. Рамил Шурагылу сүзләре, Ризван Хамид музыкасы, моңнар кайтсын авылга. Раязга ярдәм итә әтисе Наил Фасихов. Avul kişi tasmalardan ey ağlı yatmamlar. Nindi küsün elleyindi tünsüz kalgan garmunlar. Ey avulum koydasınım, mon koydasın ay turam. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınan. Ey avulum koydasınım, mon koydasın ay turam. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınan. Avul kişinik soğumsu, күңелемник бус булай. Итүрендә талиян гармун, моң сагынып зар елый. Әйт авылым, кайдасың моң кайдасың ай турам. Авылак иле һәм гармулы, яшьлегемне сагынам. Әйт авылым, кайдасың моң кайдасың ай турам. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınam. Yüreklerge ışkını salıp garmunumu da oynayım. Avılıma moğnar bilip uğramlarını buyulayım. Ey avulum koydasın, mon koydasın ay turam. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınam. Ey avulum koydasın, mon koydasın ay turam. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınam. Avul kişi Avul kişi yaşıraktan garmunumun susağan. Süyü bulup moңnar kaytsın avılıma yanadan. Ey avulum koydasın moң koydasın ay turam. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınam. Ey avulum koydasın moң koydasın ay turam. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınam. Avulak ile hem garmulu yaşlığımını sağınam. Фасихов Раяз жюриның махсус үміт дип исемләнгән призына лайык булды. Уңышлар сиңа. Безне иң сөендергәне бу фестивальдә тагын шунсы булды.
Безнең егет кызларыбыз хәзерге заман җырлары белән бергә халык җырларында үз итеп җырлыйлар икән, һәм аларны үз репертуарларыннан төшереп калдырырга һич тә уйламыйлар икән. Бу әлбәттә бик куанычлы хәл. Бөек Тукайыбыз әйткән бит. Халык җырлары халкыбыз күңеленең һич тә тутыкмас, саф ва рәүшән көзгесидер. Ул гаҗәеп бер тылсымлы көзгедер дигән. Заманнар үзгәрер. Җитәкчеләр алмашыныр. Ләкин халык җырлары калыр. Һәм безнең җырлы моңлы егет кызларыбыз булганда, халык җырлары да эстафета буенча киләчәккә тапшырылырлар әле. Бүген халкыбызның бер җырын тыңлап китерсез. Кәвәл авылы көе. Башкара Садыйкова Рәзинә, балык бистәсе. Рәхим итегез. Шыңгырып кара
Sadiqova Razina xalq jırların eng usta boshqaruvchi degan prizga loyiq bo'ldi. Rahmat sizga. Kuşlar şüpli, kızarıp pişken miler, janda miler şeşileri, min hakkın birir kengeş, üzüp miler sel yaşları, qadadım şeşlerime, bilmedim ayrılasın, şıllanıp yaşlarıma. Kimishlerning fazıllığı ışıtsam yüzlerine, sen gitgenden birli yaşayım yaman su gözlerimde, üzüp mileşsel yaşlarım, qadadım şeşlerime, bilmedim ayrılasın, şıllanıp yaşlarıma. Qadadım şeşlerime, bilmedim ayrılasın, şıllanıp yaşlarıma. Kimishlerning yaşılığı yürekке dava diler, yolg'iz qolgan g'oshiqlarına, yetimlerge dingililer, üzüp mileşsel yaşlarım, qadadım şeşlerime, bilmedim ayrılasın, şıllanıp yaşlarıma. Üzüp mileşsel yaşlarım, qadadım şeşlerime, bilmedim ayrılasın, şıllanıp yaşlarıma, bilmedim ayrılasın, şıllanıp yaşlarıma, şıllanıp yaşlarıma. Razina Sadiqova, tanıp, xatirlab qolamiz. İlkayım мұңы, ең ұлы қайғы. İlkayım мұңы, ең ұлы шатлық. Келер күннәргә табынған сыман. İlkayım мұңы, табынам сиңа. Татар халық жыры, Шиялі, башқара, Милабуддинов Ринат, Шистай.
çiyelegende çiye matıral suğula yangır siver. Ринат Миламуддинов. Зафар Хайретдиновның махсус призына лайык булган җырчы. Безнең җырчыларыбызның географиясы Аллага шөкер киң. Республикабызның бүтән төбәкләреннән килеп финалга чыккан егет кызларыбыз бар безнең. Хәзер балык бистәсеннән килгән җырчы кызыбызны тыңлап китәрбез. Җәлалова Гүзәлия. Габдразак Мингалиев музыкасына язылган җырны тыңларсыз. Авылым гөлләре. Рәхим итегез.
Җалалова. Уңышлар телибез. Кадерле дуслар, жюри агам әлбәттә мин барыгызның алдында түбәнчелек белән гафу үтенәм һәм әлбәттә безнең менә Балташтан килгән егетебезгә махсус призыбыз тапшырылмый калган. Бу безнең өмет дигән, киләчәк өмет дигән призыбыз. Ул безнең Балташтан килгән егетебезгә менә инде фамилия Фасихов Раязга. Котлыйбыз сине. Шынлап та монда безнең җыр сәнгатебезнең, моң сәнгатебезнең киләчәге һәм өметләре җыелгандыр. Кайчандыр менә шушылай сезнең каршыгызда бүген сынау үтүче егетләр, кызлар кебек җыр сәнгать дөньясына тәүге адымнарын атлап, инде бүгенгесе көндә халык күңелендә киреп калган популяр җырчыларыбыз да бүгенге кичәгә килделәр. Махсус килеп, яшьләргә үзләренең фатихасын бирергә дип килделәр. Хәзер шундый җырчыларыбызның берсен сәхнәгә чакырабыз. Күңелләрне нурга төреп, балкый чаллы йолдызы. Кашыннан кара күзе, кояштай балкый йөзе, шикәрдән татлы сүзе. Кем дисезме? Соң үзе Гөлдания Хайруллина, татарның моңлы кызы. Dileklerim şitil dedim, şitil dedim, şitil dileklerim indi hazır şitillerde üzüle üzeklerim indi hazır şitillerde üzüle üzeklerim. Basmaydır kimler salğan şikirde, ağ idilge basmaydır kimler salğan şikirde, şitillerde şınsıqıyın sağındıra girde, şitillerde şınsıqıyın sağındıra geçirde, yardını dağım ileşini günler kisken balan deyip, yardını dağım ileşini günler kisken balan deyip, şitillerde sıraşı yok helin işik balan deyip, şitillerde sıraşı yok helin işik balan deyip.
Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле Казанлылар, Казан кунаклары. Исәнмесез, хәерле кич. Бүгенге кичәдә балкып килүче йолдызларыбыз. Мин чын күңелдән үзебезнең яшь талантларыбызны бүгенге җиңү бәйрәмнәрен, җиңү тәмен татулары белән котлыйсым килә. Иҗатта әлбәттә төрле вакытлар була, ачы вакытта, татлы вакытта, ләкин ничек кенә булмасын, иҗат кешесе һәр вакыт иҗат итәргә, авырлыкларны җиңеп чыгарга тиеш һичшиксез. Һәм бүгенге сезнең бәйрәмегезне котлап җыр алып килдем. Балык бистәсендә яшәүче яшь композитор Габдразак Мингалиевның Мансур Шигапов шигыренә язылган, яшьләр өчен язылган җыры "Туй балдагы". Яшь барлар балдага алыша, моңагыла тынгына, кыңгыраулар бәхет җырлый, атлар алга кыргыла. Шәм шикелле бармак, син бармакка барып алда. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Шәм шикелле бармакка барып алда. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Юртаклар юлы яралар, дага изе ак барда. Күпме хис илем йөзендә, күпме сөю бу җанда. Шәм шикелле бармак, син бармакка барып алда. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Мәңгелек үрләп яна, гашыйклар чәчәк салды, сафлыганды. Туй балдагы кояшта якты янды. Шәм шикелле бармак, син бармакка барып алда. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Кочаклап яшьлек дустым, тальянчыны җырлап елап, озата авыл кызын. Шәм шикелле бармак, син бармакка барып алда. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Шәм шикелле бармак, син бармакка барып алда. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Туй балдагы вәгъдә бирү, ата-бабадан калган. Ата-бабадан калган. Ата-бабадан калган. Гөлдания Хәйруллина, безнең кичәбезгә махсус килеп, тагын да нурландырганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер шундый җырчыларыбызның хәйр-фатихасын алганнан соң, Республика җыр фестиваленең лауреатларын сәхнәгә чакырырга да вакыт җиткәндер. Сәхнәгә чакырыла Зеленодол шәһәреннән Лилия Халилова, Ринат Харис сүзләре, Резида Ахьярова музыкасы, Ак кәгазь.
Халилова ikinci премия. Хәзер сәхнәгә Күкмара егете Раил Ахкамовны чакырабыз. Рөстәм Вәлиев музыкасы һәм сүзләре Агым су. Раил Ахкамов üçüncü премия. Жыр һәм халык, җирдә бер үк гомер, аерылмастан һәм җан кебек, җырлар барда, халык мәңге яши, халкы барда, җырлар мәңгелек. Халкыбыз хәзинәсеннән үлемсез җырларның берсен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Суда, суда. Венера Шамиева, балык бистәсе. Min seni көрмей төзе алмайм, сен төзе аласың. Барым онышылар, барым он ойнай, қоланы да балдағы бар. Барым
senden utlarda. Uturmağız urundıqqa garmunşılar utırsın. Bögüle sığıla garmun oynay ulun işe unutulsun. Bögüle sığıla garmun oynay ulun işe unutulsun. Suda parahutlarda Uttun bizim suunda bir yanım senin utlarda. Suda yüz alasın mı? Seni kurumit göz almaymasın düz alasın. Suda yüz alasın mı? Suda yüzü birini tugel Kımda yüz alasın mı? Venera Şamiyeva 3-nji premiya. Oңышылар тілейбіз сізге. Қазір сіздің иқтибарыңызға yana bir татар халық жыры тақдим етеміз. Жил қапқа. Башқара Камалиев Илнар. Көкмара. Қаршылағыз Илнар Камалиев. Илнар Камалиев 2-нче премия. Дөресен генә әйткәндә, егетләр арасында иң беренче премия. Заманнар үзгәрә тора. Яңа җырлар килә. Яңа уен кораллары сәхнәгә менә. Менә без бу синтезаторны инде япон тактасы дип татыйбыз. Тагын да яңа уен кораллары чыгар. Гармун калыр. Татар җыры, татар моңы бары тик гармун белән генә озатылганда күңелләргә үтеп керәдер. Аллаһы Тәгалә татар халкына ни кадәр гомер биргән булса, гармун да шул кадәр үк яшар. Гармун белән безнең әтиләребез сугышка киткәннәр. Гармун белән сөйгәннәрен табышканнар. Гармун белән җырлап туган якларыннан киткәннәр. Миңа гармун җитмеш итте. Юлларыма ятар таң нуры,
Яңгырасын иде Европаның уртасында татар гармуны. Яңгырасын иде бір минутқа Европада арша, сарманнар түзімәс. Тұрыр татар егетләре, сугышларда башын салганнар. Түземәс, тұрыр татар егетләре, аларны туфрак кар каплар, ярләр шул гармунгалар. Германия, Польша, Карпаттан күрегендә кара урман шаулый. Юллар авыр, юллар бырмалы, сикәлтәле, үз язмышы сыман. Бу татарның бөтен моңнары азат итә, сугыша, хәлак була, батырларча типкән мең йөрәк. Үлгәннәр дә шул гармунны сагына, үлгәннәргә хәтта моң кирәк. Концерт гармуннарында сезнең каршыгызда Сабадан махсус чакырылган кунагыбыз Тәфкил Яруллин, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре.
Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Файзулла Туишев исемендәге конкурс лауреаты һәм башка бик күп титулларга ия булган баянчыбыз Тәфкил Яруллин. Yana bir кат каршы алып алкышлыйк әле. Рәхмәт сезгә. Бу җыр фестивале Бөек Тукайыбызның 110 еллыгына махсус багышлап уздырылган иде. Һәм шуңа күрә мин хәзер бик шатланып, һәм горурланып Тукай районы кызына җыр бәйгесен тапшырам. Лилия Габделхакова. Каршылагыз Лилия Габделхакова. Ринат Губайдуллин музыкасы, Газиз Кашшапов үз иле шигыре Чаллы сиреннәре. Тарьян моңа киде йыракка, шоллы сиреннәре, ойның ак төннәре, сөю бүләк итте йөрәккә. Шоллы сиреннәре, ойның ак төннәре, сөю бүләк итте йөрәккә. Лейсен яңгырлары, дәртле таң җырлары, ашкындыра җанны иретәләр. Шоллы сиреннәре, язның саф җилләре, кабат-кабат безне ирекәләр. Шоллы сиреннәре, язның саф җилләре, кабат-кабат безне ирекәләр. Шулман буйларында, яшьлек туйларында, ялкынланып яна учаклар. Шоллы сиреннәре, кайнар иреннәрен, сагындырыр әле шулы чаклар. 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 Сагындырыр әле шулы чаклар. Сагындырыр әле шулы чаклар. Лилия Габделхакова, 3-нче премия.
Инде менә ниһаят концертыбызның иң төп өлешенә дип әйтә алмыйм. Ягъни шушы җыр фестивалендә иң югары урынны, беренче урынны алган кызларыбызга сүз бирергә дә вакыт җиткәндер. Актаныштан җырчы кызыбызны чакырабыз һәм беренче чиратта горурланып һәм сөенеп әйтә алабыз. Әлфия апа Авзалованың традицияләре яши һәм Аллага шөкер дәвам итә икән әле. Лилия Муллагалиева. Рәис Нәгыймов музыкасына язылган җырны тыңлап китәрсез. Авылым, рәхим итегез. Sürelip güne gün yaktıra yetkar edip sağınıp silerge yengiler selam eydip Sigir sular sirli sandık kübük kamış tüplerine mum tuğla yıllar uyşan zengiger kukler büyük havalarda giyip kazıyorlar. Yıllar uyşan zengin kukler büyük havalarda giyip kazıyorlar. Unuttular deyip keleme ormanlar üsken illerde seni sağınıp canlar üzgelene oylı ekiyet gibi günlerde sine
Күрәсең, Лилия, туган ягын, туган авылым бигрәк тә üzülеп сагына һәм яратадыр, күрәсең. Шуңа күрә ул финалга да авылым турындагы җырларны сайлаган. Хәзер Лилия башкаруында Роберт Тимербаевның җырын тыңлап китерсез. Сагындым авылымны. Туған яғыма таба Бүдіре талларын тибіретіп Құяштан нұрлар уйнатып Шалдылғынарын ярға қаға Сағындым ауылымны Қойшан қойтырман инді Сәлемейт сүйген ярыма Әткейген кейімәді Сәлемейт туғайларыма Сәлемейт сүйген ярыма Әткейген кейімәді Сәлемейт туғайларыма Шул чаклар ярым қалды йырақта Шатлыклары болашақның мәхәббәтне синдә татып Күңелем сиңа тарта Сағындым авылымны Кайчан кайтырман инде Сәлемейт сүйген ярыма Әткейген кейемәгә Сәлемейт туғайларыма Сәлемейт сүйген ярыма Әткейген кейемәгә Сәлемейт туғайларыма Лилия Муллагалиева, беренче премия. Уңышлар телибез сезгә. Менә ниһаять, сәхнәбез турына соңгы җырчыбызны чакырыр вакыт та җитте. Вакыт мәңгелектә, гомер кыска. Китәргә дә сукты сәгатьләр, кунак булып килә белгән кебек. Китә белү дигән гадәт бар. Без китәбез, дуслар, сез каласыз. Атларыбыз инде җигелгән, сагынуыбыз сезгә килеп торсын. Иртән искән зәңгәр җил белән, таулар очраша алмый. Кеше белән кеше очраша. Бер-беребезне күреп очрашмасак, очрашырбыз әле җыр аша. Очрашырбыз әле җыр аша. Күңелләрне, кешеләрне кавыштыра торган җырлары белән сәхнәбез турында Гөлнара Җиһаншина, Зәй районы. Илсур Хисетдинов сүзләре, Зөфәр Хәйретдинов музыкасы, Шымырт бәйләме.
Kütem yazlar koytkanım, şımır çeşekleri otkanım, Künlimdeki şımır pisleri, yaşlının kaynar hisleri, şımır çeşeğinin izleri, kadirlerde yazlık işlerini, su buyuların nişeylendim, birir gelip şımırdı beylemi, şımırdı şeşeğinin izleri, kadirlerde yazlık işlerini, su buyuların nişeylendim, birir gelip şımırdı beylemi. Şomur çeşekler gülistan, Uçraşası idin işikda, Koytsun idi şul şak eylenip, Şomur çeşegine beylenip, Şomur çeşeginin izleri, Kadirlerde yazlık işlerini, Suyuların nişeylendim, birir gelip şımırdı beylemi, şımırdı şeşeğinin izleri, kadirlerde yazlık işlerini, suyuların nişeylendim, birir gelip şımırdı beylemi. Şeşekler kabat kulumda, Uçrasan seni bugün yulamda, Kullarında şımırdı beylemi, Yazmışım sina beylerimi, Şımırdı şeşeğinin izleri, Kadirlerde yazık işlerini, Suyuların nişeylendim, birir gelip şımırdı beylemi, şımırdı şeşeğinin izleri, kadirlerde yazık işlerini, suyuların nişeylendim, birir gelip şımırdı beylemi, birir gelip şımırdı beylemi, birir gelip şımırdı beylemi. Hazır tagın bir jır tınlap ketersiz, sağınıp avılıma qaytamın. Sağınıp avlıma qaytamın, Oyunlar şovlavın dыңlarmın, Şişmeler şıltıravın, Kışlarının sayravın, Sağınıp avlıma qaytamın, Şişmeler şıltıravın, Kışlarının sayravın, Sağınıp avlıma qaytamın. Günün sanavın tınlarmın, Ömürler uzganın sağnamın, Sandığa şunların jüritip jırlarmın, Sağınıp avlıma qaytamın, Sandığa şunların jüritip jırlarmın, Sağınıp avlıma
Инде хәзер концертыбызны яңаклау өчен сәхнәгә чакырабыз. Шушы җыр фестиваленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты, җырчы һәм композитор Зафар Хайретдин. Кадерле достлар, мин беренче җырымны менә бүгенге залда отырган һәм безнең сәхнә артында басып торган бүгенге конкурсантларыбызга, шушы барысына түгел, кызларга, аларның күбесе авылдан килгән, авылда туып үскән кызлар. Мин аларның һәрберсенә бәхет телим. Һәм менә бу җырым нәкъ шулар турында. Аларга багышлап җырлыйм. Яңа җырым Сания Әхмәтҗанова шигыренә язган җырым Толымнарың. Nurların kuşup tarağanda Tılımların buldu miken özün Tanda şişmelerden su gidirgen Ağır kızı bitsin ağır kızı Tibrendirip tılımların sularga baraydım Sin bir tuğan ağında bəxetli balaydım Tibrendirip tılımların sularga baraydım Sin bir tuğan ağında bəxetli Tılımların alvaş kullarına Appak buldu kinet emken yüzü Bəxtlərin izlə kurməsin deyib Qabat dua qıldı üzü İbrəndirib tılımların sularga baraydım Sin bir tuğan ağında bəxtli Tılımların enken sandığında Tılımlarday süterip ömür uzar Bəxet geyler izlep şidike gitken Ağıl kızı bitsin ağıl kızı İbrəndirib tılımların sularga baraydım Sin bir tuğan ağında bəxtli balaydım
bäxtini bala ide. Рәхмәт, дуслар, бик зур рәхмәт. Инде икенче җырым шулай ук бер яңа җырым, әле берегезне ишеткәнегез юктыр. Яңадан Сания Әхмәтҗанова шигыренә язган җырым «Әйтер сүзең әйтеп кал». Менә берәү шешәк бирә, берәү газет бирә. Нәрсәгә соң газет? Укырганмы әллә? Рәхмәт, дуслар, бик зур рәхмәт. Инде яңадан тагын берне җырламыйча һич мөмкин түгел, шул кадәр каты кул чаптыгыз. Бу димәк, яңадан берне җырлагыз дигән сүз инде, шулай бит. Бу җырым инде сезнең барыгызга яхшы таныш. Яңадан Сания Әхмәтҗанова шигыренә язган җырым «Пар алма».
Düşlerime girip her gün şulay dağladıma gitip yuvalma özlerimle düştü paralıma yetimlerim kaldı olmağaç üzerine bittiğinde uzaktayım yalnızlıktan davva bulmağaç özlerimle düştü paralıma yetimlerim kaldı olmağaç üzerine bittiğinde uzaktayım yalnızlıktan davva bulmağaç Paralmaday iyiydi Üsküzlerim diri kuresin Bağalmaday birbirine katladılar Düşlerime girip giresin Özlerimle düştü paralmada yetimlerim kaldı olmağaç Üzüle bittiğinde uzaktayım yalnızlıktan davma bulmağaç Özlerimle düştü paralmada yetimlerim kaldı olmağaç Üzüle bittiğinde uzaktayım yalnızlıktan davma bulmağaç Şanla yava var salgın günler var düzlerine jirde değdiler düşlerinde Urgen paralamanı bakşalarda yerim bildiler Özlerimle düştü paralama yetimlerim kaldı olmağaç Üzüle bittiğinde uzaktayım yalnızlıktan davva bulmağaç Özlerimle düştü paralama yetimlerim kaldı olmağaç Üzüle bittiğinde uzaktayım yalnızlıktan davva bulmağaç Üzüle bittiğinde uzaktayım yalnızlıktan davva bulmağaç Yalnızlıktan davva bulmağaç Yalnızlıktan davva Рахмат достар, бик зор рахмат. Инде Алланың бергәнә шөкер, үзегез беләсез, һәрбер нәрсәнең башы була, һәрбер нәрсәнең ахыры була. Без дә кирнәп шушы зур бәйрәмебезнең ахырына якынлаштык. Менә хәзер мин шушы бәйрәмне ябу өчен безнең сәхнәгә яңадан безнең шушы җыр фестиваленең оештыручысы, аның рәисе Рәкыйп Гаффарын сәхнәгә чакырам. Рәкыйп, рәхим ит. Рәхмәт. Зөфәргә дә күп тырышырга туры килде. Яшьләр шулай үк кешегә баса ул. Ошадымы җәмәгать? Искиткеч булды шикелле. Кулга тотып сөйләшә белмим, радиода гына эшләгәч. Сәхнәләрдә җөрмәгәч, гафу итәсез. Менә Зөфәр әйтте инде безнең программабызның төп өлеше ахырына якынлашты. Шушы фестивальне оештыруда ярдәм итүчеләрнең иң беренчесен мин сезгә тәкъдим итәсем килә. Ул шушы Мәхәббәт бинаның генераль директоры Ринат әфәнде, үзенең тормыш иптәше белән менә ул сезнең каршыгызда утыра. Ринат әфәнде, басыгыз әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Без киләсе елга да шулай бергә эшләрбез дип уйлыйбыз. Аның иң якын ярдәмчеләреннән берсе сезнең арада ул бүген күп җырды, жүгереп җырды, чабып җырды. Рәис Шакиров безнең кайда икән ул? Үзен күрсәтсен әле. Читкәрәк чыккан күрәсең. Бу ул түгел, бусы Насим Акмал радио корреспонденты. Аннары минем сезгә тәкъдим итәсем килә тагын бер тапкыр фестивалебезнең сәнгать җитәкчесе Зөфәр Хайретдиновны.
Баянчыбыз Мақсат Гомәровны Әле генә мен сезгә бик зур яңалык әйтәм. Әле генә без санап утырдык. Шушы фестивальне оештырган чорда ул бер үзе конкурсантларга уйнап утырды. Әле моның бит бу соңгы эше генә. Баштагы өлешләр белән шушысын кушсак, Гиннес китабына кертерлек 500 тапкыр уйнаган. Җыр 500 җыр уйнаган. Рәхмәт. 3 көнгә 500. Хәзер иң мөһиме тагын безнең 2нче ел инде шушындый республика күләмендә үткәрелә торган чараларыбызны күтәрүче, зур ярдәм итүче татар халкының иң күренекле улларыннан берсе булып килә. Аны хәзер инде президентыбыз үзе дә җыелышларда исемен атап, бу җегеткә һәрвакыт ярдәм итегез, юл ачыгыз дип тора. Нур яңа технологияләр үзәгенең генераль директоры Захир әфәнде Исрафилов үзенең командасы белән бер рәт тулып утыралар алар. Рәхмәт, Захир. Инде фестивалебезнең кунагы, фестивалебезнең кунаклары дип әйтергә кирәк, Чаллыдан менә шушында махсус сезнең өчен генә җырларга килделәр. Бары тик сезнең өчен шушында ике генә җырлар өчен Чаллыдан хәтле килеп, алар бүген әле кайтып та китәләр. Гөлдания Хайруллина һәм аның ире Рөстәм. Инде ахыр килеп мин сезгә менә Зөфәр шикелле үк бик матур иттереп, аның үкчәсенә басып, аны да кайвакны көнләштерерлек иттереп бүген җырлаган балаларны тагын бер тапкыр тәкъдим итәсем килә. Рәхим итегез, дуслар. Менә шушындый чәчәкләр алар. Һәм аларның күбесе белән әле сез безнең киләсе елда март айларында үткәреләсе шушындый ук сандугач кирде күңелгә 97нче ел була инде. 97нче дигән фестивальдә очрашырсыз, катнашырсыз. Сезнең барыгызга да бик зур рәхмәт. Һәм менә монда инде күп җирләрдән килгән кешеләр бар, радио бар, телевидение бар. Бу яшьләрне без пропагандалык, халыкка чыгарыйк, күрсәтик. Конкурсантларыбызга да бик зур рәхмәт, оештыручыларыбызга да бик зур рәхмәт һәм балаларыбызга да, шу чәчәкләргә дә бик зур рәхмәт. Һәм Зөфәр инде бер-ике сүз син аларга әйтсен. Кадерле достар, әйдәгез, чынлап та бу безнең башланган эшебез изге сәгатьтә башланган булсын. Чыннан да бик матур җәй, яз айларының шундый матур көннәрендә Тукай туган вакытларда башланып киткән конкурсны мин дәвамы да яхшы булыр дип уйлыйм һәм озын гомерле конкурс дип булыр дип уйлыйм. Бу конкурска без чыннан да озын гомер телик һәм шушы конкурс безнең өр-яңа бик зур исемнәребезне ашырга булышлык итсен ие. Сау булыгыз, киләсе очрашуга кадәр. Хушыгыз.